Бачиш, Wi-Fi входить. Просто пересечение произошло чисто поймало на обычное явление.
Senger küke yarakı yalga kitem Biz yaşagan bu dünyanın igeşige var miken Cevap izlep canımdağı menglegen sorağıma Menip giden hayalimda giyik kaz yollarına Cevap izlep canımdağı menglegen sorağıma Menip giden hayalimda giyik kaz yollarına Şilak güyen təsi bilen Nizıqra yaşı ayda Yarım bular, barım bular Niğa nasip yar qayda Nire kuşlar kıyğış kıyğış Uşalar dürgün dürgün Ninde inler idim kökne Bolsa hıdaydan irgen Nire kuşlar kıyğış kıyğış Uşalar dürgün dürgün Ninde inler idim kökne Bolsa hıdaydan irgen Hoşsun cihanın nimasırın Kuderde kirpeginler Şiksiz galem işlerinde Min tuzan bürtügüne Cevap bulup verin kile Şiksiz galem yağından Sin kışı senin yüreğe Seyuk hissi sağlar Cevap bulup verin kile Şiksiz galem yağından Sin kışı senin Татарстан Республикасы. Татарстан Республикасы, Казан қаласы, Татар қызы 2019 конкурсының сайлап алу финалы. Бүгін яңа көннің яңа тарихына, яңа исемнәр язылуның шахиде булачакбыз. Хатын кыз. Yer yüzünde yaşaşı güzellik alihasıdır. İn nazlı, in şefkatli yürek iyesidir. İn güçlü yaratuğa seletli zat da ol. Şuluk vakitte cevapsız tabışmak. Yerdeki ferişte, mehabbetinin utlu kralı da, tılsım dolu ayı da. Alıştırma biz senin bir yılmayına, ömürlerinin elle nişe yazına, senin şuşu bir yılmayı bilen de, kumele biz şın yazına. 2011 yılda Şilevi Palası'nda Len Rafik kızı yetekçiliginde başlanıp gitken eligi beygi, Ressey günlüklerini
күләң мұхитка шығып, бар güzellerini үз қанат астына алды. Милләтебезне барлауда, телебезне саклауда ул хәлиткеч роль уйный. Аның төп герое татар кызы. Татар кызы. Бу исемдә күпме тылсым, күпме сер. Иң мөләем бу сылуга сокланып син бакчы бер. Иман нуры балкыяның ай кебек йөзләрендә зиялылык, инсафлылык, гади сүзләрендә иң мөләем, иң уңган кызларны хөрмәт итә һәр кеше. Бүгенге бәйге белән тәбриклибез без һәр кемне. Шулай итеп, сезнең алда Татарстан Республикасы, Казан қаласы Татар кызы 2019 конкурсының сайлап алу финалисткалары. Исәнмесез, кадерле милләттәшләр! Хәерле кич, хөрмәтле, яраткан туганнар, җанатарлар һәм дә матурлык яратучы дусларыбыз. Һәм әлбәттә, берсеннән берсе матур, берсеннән берсе шибәр булган гүзәл кызларыбыз. Сезне барыгызны да Татарстан Республикасы буенча Татар кызы 2019 ел гүзәлен сайлауда кайнар сәламлибез. Җанатарлар, ишетелмисез? Аллаға шүкір. Гүзәл кала, моңлы кала, шан тарихлы кала Казаныбыз. Бүген ул гүзәлләрдән, безнең кызлардан таң кала. Шынлап та, Җөмһүриятебезнең төрле төбәкләрендә сынаулар узып, иң-иңнәре генә сайланып алып, алар бүген ниһаять Казанда җыелдылар. Менә алар! Хасанова Эльвира Мамадыш. Сәйфуллина Руфия Алабуга. Хусейнова Рания Кукмара. Галиәкбәрова Резидә Яшел Үзән. Шафигуллина Айсылу Саба. Әхмәтова Алия Казан. Кадырова Резидә Лайыш. Билалова Энҗе Саба. Аюпова Азилә Яршаллы.
Абдрахманова Регина, Актаныш. Шакиржанова Гүлназ, Арша. Галимова Әдилә, Яңа Шишмә. Достар, шундый ук кайнар алкышлар белән әлеге бәйгене оештыручыларга да алкышлап алыйк әле. Мен алар, Бөтен дөнья татар конгрессы. Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгы. Һәм инде ассызыклап үтәбез әлеге чара татар халкының милли үзенчәлеген саклау. Татарстан Республикасы дәүләт программасы кысасында уза. Һәм бүген безнең белән бергә Мустафин Данил Мәхмүтулы, Татарстан Республикасы Президенты Департаментының ішкі сәясәт мәсьәләләре буенча милли сәясәтне гамәлгә ашыру идарәсе башлыгы. Колесникова Елена Рафи кызы, Халыкара татар кызы дирекциясенең президенты, Чиләбе өлкәсе татар конгрессы рәисе. Шакиров Дәнис Фанисулы, Халыкара татар кызы дирекциясенең директоры, Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары. Натфуллин Дамир Данилулы, Татарстан Республикасы мәдәният министры урынбасары. Салихов Данил Хабибрахман улы, Язучылар берлеге рәисе. Әйдә дуслар, безнең спонсорларга да күчәбез. Алар күп һәм инде аларга да алкышлар кирәк булачак. Беренчесе Кукмара Тимер савыт-саба заводы. Бүген монда 900-дән артык кеше эшле. Генераль директор Захидуллин Азат Ясави улы оешманы 24 ел буе җитәкли. Бүгенге көндә Кукмара металл савыт-саба заводы дөнья күләм танылган бренд. Алкышларны жәлләмибез. Казанда узган WorldSkills 2019 дирекциясы Россия WorldSkills стандартлары нигезендә һөнәри осталык буенча дөнья чемпионаты, спорт һәм социаль проектлар дирекциясы генераль директоры Азат Рифкатович Кадыровка рәхмәт сүзләрен белдерәбез. Дизайнер Луиза Скипина исемендәге ателье бутик. Әлеге бутик ателье сыйфатлы, затлы киемнәр тәкъдим итеп кенә калмый. Әлеге брендны сайлаган һәркемгә ачылырга туры килгән образ ярдәмендә үзен бөтен дөньяга танытырга мөмкинлек бирә. Милли үрнәкләр белән сумкалар җитештерүче Булгари ширкәте. Булгари остаханасы ул борынгы юкка чыга торган һөнәрне заманча аксессуарлар ярдәмендә торгызу омтылышы. Татарларның үзенчәлекле сәнгать традицияләрен саклап калу, заманча эшләнмәләрдә күп еллык тәҗрибәне куллану, хәзерге заман кешесенә гореф-гадәтләрнең кыйммәтен күрсәтү. Шулай ук Резиде Адор, профессиональ молекуляр косметика. Косметика эшләп чыгару белән 5 елдан артык шөгыльләнәләр. Европадан клиник тикшеренүләр үткән уникаль актив молекулалар кайтарыла. Девизлары: косметика киштә бизәп торырга тиеш түгел, эшләргә тиеш. Әйдәгез әле спонсорларыбызга тагын бер тапкыр кайнар алкышлыйк. Инде дуслар, игътибар. Чөнки хәзер сез әле генә күргән кызларга бәя бирүчеләр исемлеге белән дә танышып китәчәкбез. Бүген хөрмәтле җанатарлар белән республикабызның иң мәртәбәле шәхесләре дә бәя бирәчәк. Менә алар, Татар кызы 2019 конкурсының жюри әгъзаларын тәкъдим итәргә рөхсәт итегез. Сынгатуллина Зилә Даян кызы, Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт академия опера һәм балет театры артисты. Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе кафедра мөдире, профессор, жюри рәисе. Алкышлар безнең жюри рәисләренә. Идрисова Кадрия Рәис кызы, Бөтен дөнья татар хатын-кызлары оешмалары җитәкчесе, Ак калфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы рәисе. Фердинанд Фәтхи, Татарстан Республикасының халык артисты. Хаметова Ләйсән Рашид кызы, Татарстан Республикасының халык артисты, Татарстан Республикасының җыр һәм бию ансамбле педагог репетиторы, халыкара һәм бөтен Россия бәйгеләре лауреаты. Инсаф Фәрит улы Абдулла, сәхнә сөйләме буенча Казан театр училищесы укытучысы. Натфуллин Дамир Данил улы, Татарстан Республикасы мәдәният министрының урынбасары. Талипов Эмиль Мансур улы, Муса Җәлил исемендәге республика премиясе лауреаты.
Галиаскар Камал исемендәге Татар Дәүләт Академия театр актеры. Гыйлметдинова Диләрә Рифат кызы, Халыкара татар кызы 2018 бәйгесенең җиңүчесе. Инде жюри әгъзалары үз урыннарына утыралар һәм үз эшләренә керешәләр. Хәзер хөрмәтле тамашачыларыбыз һәм җанатарларыбыз сезнең игътибарыгызга Казан бию ансамбле башкаруында Татар халык биюе. Алкышлап каршы алабыз. Әйдәгез. Сезнең алда Татарстан Республикасы районнарында сайлап алу конкурсында җиңгән милләтебезнең өлгесенә тиң 12 матур кызыбызның чыгышы көтә. Кызларга куелган билгеләрне хөкемдарлар махсус исемлектә билгеләп барачаклар һәм бәйге ахырында суммалар җыелып, без җиңүчене билгеләячәкбез. Хәзер финалисткалар белән якыннанрак танышырбыз. Берсеннән берсе шибәр кызыбызның кайсысына сәхнәгә чыгарчатсак та үкенечле булмас дип уйлыйм. Чөнки аларның әзерлекләре белем дәрәҗәсе беренче урында тора. Озын сүзнең кыскасы 2 минут ярымда кызлар үзләре белән таныштырырга тиешләр. Ә менә ничек сөйләрләр, ничек фикерләрен җиткезәләр, ансы инде үзләреннән тора. Жюри, сез әзерме?
Рәхмәт Инсафовой. Һәм инде җанатарлар, монда сезнең алкышларыгыз бик күп кирәк булачак. Ә сез әзерме? Менә әйдәгез тикшереп Жанатарлар йоклый буга. Жанатарлар сез Жанатарлар. кайда? Вау! Яхшы. Яхшы, башладык. Беренче номер астында чыгыш ясаучыбыз Мамадыш районыннан Хәсәнова Эльвира. Башлыйбыз. Шишмә буйларында үстем туып, үз авылым шунда, үз йортым. Тынар иде җаным, эчсәм кайтып, шишмә безнең суын бер йотым. Ә бит минем бала чагым шушы шишмә суын эчеп узды. Әнкәй бәгърем мин тугач, кызым, балам, үзеңне татар кыз икәнен онытмыйча, илебезгә, телебезгә тугры булып үз дигәнгәме, әллә соң иң күркәм Эльвира дип исем кушкангамы? Күңелем һәр вакыт яктылыкка, нурга омтылды. Бүген сезгә күңелемне ачасым килә. Мин Мамадыш районында туып үскән Илшат кызы Эльвира, 21-нче гасырның бәхетле татар кызы. Әйе, мин бик бәхетле. Әби бабам аша дәвам итеп килүче милли гореф-гадәтләрне өйрәнеп, әти-әниемнең кайгыртуын, йөрәк җылысын тоюым белән бәхетле. Кечкенәдән җырга, моңга, биюгә гашыйк. Үсә төшкәч, нәфис сүз осталыгы белән шөгыльләнә башладым. Ә инде мәктәп бусагасын атлап чыгып киткәч, Казан педагогик коллеҗенә белем алырга кирдем. Анда мине остазларым, укытучыларым үземне төрле яктан ачарга ярдәм иттеләр. Шушы кечкенәдән яратып үскән шөгыльләрем, күп кенә тәҗрибәләр киләчәк һөнәремә бик нык этәргеч булдылар. Хәзерге вакытта мин Казан шәһәренең күп профильле 185-нче лицейында плангыч сыйныф укытучысы булып эшлим. Ак, чиста кагаз битидәй саф балалар күңеленә милли хәзинәләребез сырлыгын индереп, киләчәк буын кешесе үстерә алуым белән мин шиксез горурланам. Каршы алыгыз Сайфуллина Руфия Алабуга. Таныш булыйк, мин Руфия. Туган ягым Мамадыш. Сылу кайыннар иле, назлы, йомшак җиле. Әти-әниемнең сөекле, уртанчы кызлары мин. Ике апама булышы, сеңелгәшкә үрнәк мин. Туган ягыңны онытма дип, бабам сөеп үстерде. Әбиемнең киңәшләре тыйнак, сабыр иттерде. Мугаллим булу теләге мине канатлы итте. Хыялларым Алабуга уку йортына илтте. Казан филиалы булган мәхәббәт шушы йортта. Халкым тарихын өйрәнәм мин хәзерге вакытта. Бәйгеләрдә еш катнашам. Баш эшләтү бик кирәк. Җиңелгән чакларда булгалый. Тик шулай да бик сирәк. Биргә дә яратамын буш вакытым булганда. Малларга да күз саламын иртән көтү куганда. Үз ягымны яратамын. Мин бит авыл баласы. Шит җирләргә күңел тартмый. Килә монда каласы. Милләтемнең асыл кызы булу минем теләгем. Бу бәйгедә сынатмас минем батыр йөрәгем. Алабуга шәһәреннән татлы күчтәнәш. Күптән шәкшәкләр ашаганым бар. Менә монысы Алабуга шәкшәге иң тәмлесе, иң рәхәте. Авызда эреп китә. Чак-чак, это да, это вкусно.
Хусейнова Рания, Кукмара. Hayırlı iş Ozan'ım, hayırlı iş Doğan ülkeyim. Selam yollayın Kukmara kızı, yaratal Doğan jirkeyim. Var jihanға saflık istep, kışlar kelgen bir melde. 1997 yılının 9 günlerinde jirge kelgenmen minde. Hüseynovlar ailesinde birden bir kız bulganmın. Raniye dip isim berip, Газизлерден Газиз bulganmın. Matırlık dip anlatıla, Garapçadan isimim. Kilişip tura dip oylayım. Jisimim al minim. Kişkineden biye üstüm. Jauhar, sümbül tügereklerinde. Etipe şabatalarga düşsün dik idengine. Tatar şiirlerini okuyayım. Tukay, Tufan, Jelili. Kişkoyun, saban toylar. Utmiminsiz jeylerin. Kayıpılam turu, imanımnık. Yuğalmam kileşekte. Dilegim benim, yurist bulu. Tügel bulu her işte. Etiyeniyim, evi babam. Milleti bilen Tatar. Tatar kızı Raniye dip. Mini her kim Tatar. Tatar deyip gururlanam. Yaşayışım, milletim. Kiyimlerde kullanamın. Tatar'ın bizelişin. Tatar kızı belgesinde uyladım katnaşırga. Dilegim zor. İnşallah buldurırmın barında. Yıraklarıga don tutkan. Avulum benim vahid. Güzel, boy, birdem jirime. Kunakka kil, rahimit. Tügüşler, iginşiler, donga küme bu yakını. Kukmaralar, kılıç yayıp, karşılay her kunakını. Gali Akbarova Rezide, Yeşil Özen. Sizning oldingizda Yeşil Özen kızı Rezide Gali Akbarova. Jirga mınga g'ashik kishimin. G'umuman bizning naslda jir mınga ustalar bek ko'p. Milli minglar menim qonima singangadir. Men Qozonning Avhadiyev ismidagi muzika kulliyatini o'qirga kirdim. İlham kelganda alimin qalamda tebratkalim. Aytilgan uy fikrlarimni shi'r yo'llarına salam. Menim için o'rnak Tatar qizi bo'luda bek muhim. Şuna da aniyimden milli Tatar rizqlari pişiru sirlerine öğrenim. Təmli sıy niğmetler hazırlab, gailemni bir tügerek istel artına jiyu, menim şahsi adetim desem de yalgış bulmaz. Menim kızıksını, oңышlarım, dünyanın bir ilişigine biteli bu. Men her vakit izlenüde, çünkü şin Tatar kızları için kamillikке şikler yok. Tatar milletinin bir kızı men. Tatar ile menim vatanım. Koyağına gidip sefer kılmayın. Kış alırga sina koytamın. Yeşil Özen, altın beşigimsin. Tevgi tepi gitken urunum. Tatarmın deyip, Yeşil Özenli deyip, başım gurur kiliştiramın. Yüreğimde Tatar jir yaşayıp. Şul jir bilen münemürlerge nasip bulsun jihan minberine basıp teftilevine kilerge. Yaş deymegiz mena, dallarını da yaştan basıp bitkenler. Bir yıdırık bulup tüynelikşe millet deyip dünya kütkenler. Шафиуллина Ойсылу, Соба. Qozon gürli Vaqt şaba Emin Tatar kızı beygisine aşıgan Beygide özümün en izgi Asıl sıfatlarımını aşasım Tatarımның zatlı bir şahısı Yüzü qaşı bulasım kile Kıybulamna izleyim
Сүйімбике манарасы. Достанларда дан жырланған татарымның ханбикесі. Мене минем қайбылам. Мене кімнен үрнек алырға керек? Мин данлы саба яғында туған ғабғади бір ауыл қызы Айсылу. Бала шағым, мәктәп йылларым, әти әниемнің жылық шағында сизілмейді өтіп кетті. Шоя, тұрмыштан ем табып яшәргә яратушы ай қызы Айсылу өзінің бала шақ хыялларын тұрмышқа ашыру үшін Қазан шәһәренә юл тотты. Қазан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтына укырга кереп, Санкт-Петербургтагы 10-нчы халыкара пластика телендә актерлык осталыгы конкурсында җиңүгә ирештем. Үземне кино һәм телевидение өлкәсендә сынап карап, беренче мөселман телеканалында диктор булдым. 2018 елда яз гүзәллек конкурсында вице-яз гүзәле булуына ирештем. Беләсезме? Әмма буларның берсе дә мөһим түгел. Йөрәгемдә татар канакканына, татар телле булуым белән горурланып яшим. Телдә халыкның рухы да, табигате дә, киләчәге дә. Татар халкын азат тормышлы итеп күрәсем килә. Мин ышанам, бу хыялымда чынга ашар. Әхмәтова Алия, Казан. Күңелемне сораулар биләп алса, қолыма китап алып анан җаваплар эзлим. Китапта үткәнем дә, бүгенгем дә, киләчәгем дә яши. Кем соң ул татар кызы? Борынгы әкиятләрдә сакланган, җырларда җырланган асыл татар кызы. Нинди булырга тиеш соң ул? Кичкенә чакта әнием гел әйтә иде. Нинди дә булса казанышларга ирешер өчен ныклы белем тупларга, үз телеңне камил белергә, башка телләрне үзләштерергә кирәк дип. Белем һәм акыл шын хәзинә. Димәк, татар кызының белемле булуы бик мөһим. Үзеңнең тарихыңны, халкыңа хезмәт иткән шәхесләрне белү, аларның бу киләчәк буынга тапшыру, бу сыйфат татар кызында һич шиксез булырга тиеш. Минем халкымның күңел дөньясы искиткеч бай, төрле яктан сәләтле, эчке дөньясын җыр бию, шигырьләр аша күрсәтә белүче кеше бу дөньяга зур файда китерә ала. Татар кызына бу хас булырга тиеш. Милли ризыкларны дөрес итеп әзерләү, буыннан буынга тапшырылып килгән ашсы серләренә төшенү гүзәл затларның җилкәсенә төшә. Бу да мөһим. Үзең туып үскән гаиләңне хөрмәт итү, әби-бабаңнан килгән гореф-гадәтләрне саклау, киләчәк буында әлегә мирасны үстерү, милләтенә тугры булган һәркемнең бурычы булып тора. Татар кызы бу бурычны үтәргә тиеш. Шын татар кызына гүзәллек, нәфислек, оялшанлык хас диләр. Гамәлләре матур кешенең бит йөзе, буйсыны да матур диләр бит. Менә шушы камиллеккә омтылып яшәүче кыз сезнең алдыгызда. Мин Әхмәтова Алия. Татар кызы исемен горур йөртү язмышыма язган бәхетем. Мин татар кызы. Милләтемнең киләчәге, тугры баласы. Кадирова Резидә, Лаеш. Моннан 80-100 еллар элек татар кызлары турында сөйләгәндә, татар кызын күргәнче ишетәсең дигәннәр. Чөнки кызларның чәчләренә үрелгән чулплары атлаган саен чылтырап торганнар. Чулпларны кулга алам да уйга калам. Ерак еллар аша әбиләрем дәшә сыман. Чәчләреңне кисмә, кызым. Чәчләреңне кисмә. Мин һәр көнне якыннарым, туганнарым өчен бик кадерле икәнемне тоям. Татарстанда, татар авылында туып үсүемә үземне бәхетле саныйм. Әти-әнием, әби-бабам, якыннарым, туганнарым белән рәхәтләнеп
ана телендә сөйләшә алам. Киләчәктә халкымның лаеклы кызы булу өчен үземне һәр яктан белемле итәргә омтылам. Телебезне, мәдәниятебезне үстерүдә үз көчемне куярга телим. Шул максат белән Казан Федераль университетының дизайн һәм милли сәнгать кафедрасында белем алам. Мин Лаеш районы Кече Елга авылыннан Резидә Кадырова. Менә таныштык та. Шупларны тагын бер кулга алыйм да. Әйтим әле. Матур булыйк кызлар. Һәр даим халкыбызның йөзлек кашы булыйк. Билалова Энжи Саба. Мин әтием һәм әниемнең иркәгелләре булып, оста итекчеләр, уңган шәлчеләр яшәгән, җырга моңга бай булган Саба районы Кече Шыңар авылында туганмын. Эшләгән һәр эшем Энҗигә тиң булсын дип, миңа Энҗи дип исем кушканнар. Мине айырып торган, мактау сүзләре ишеттергән ягым, бию сәнгате, шигырьләрем, кулъяулыктагы бизәкләрем аша матурлык тудыра алуымдыр. Казанга укырга китүем, бөтен Россия халыкара конкурсларда катнашып, югары дәрәҗәләргә ирешүем, күңел уфыкларын ачып, киңәйтеп җибәрде. Кая гына барсам да, мин авылымны, үзем яшәгән урамны, нәсел шәҗәрәмне хәтерләткән карт юкә агачын сагынам. Туган авыл, туган йорт, төп нигез. Шушы нигездә Кыяметдин бабам белән Минниса әбием бер-берсенә тугры булырга вәгъдәләр бирешкәннәр. Шушы нигезгә әтием Илһам, әнием Зөбәрҗәтне килен итеп төшергән. Шушы нигездә апаларым Алисә һәм Сөмбел туган. Шушы нигездә халкымның балага исем кушу, бәби туе, никах туе, каз мәсе кебек күркәм йолалары саклана. Мин бүген гади татар кызы гына түгел. Мин биштәремә халкымның Энҗигә тиң җыр биюләрен, гырыф-гадәтләрен, йолаларын тияп, үткәннәрдән киләчәккә китеп баручы юлаучы да. Халкымның йөзенә затлы муенсалары бик тә килешә. Халкым белән башкарган һәр эшем Энҗигә тиң булыр дип ант итәм. Табиблык бурычымны намус белән үтәрмен. Бар белемемне һәм көчемне халкымның тәнен генә түгел, җанын да дәваларга багышлармын. Ант итәм. Әюпова Азилә, Яршаллы. Кайчандыр әүвәл заманнарда, моннан бик күп еллар элек, җир йөзендәге кешеләргә 7нче җиде могҗиза иңдерелгән. Аларның һәр берсенә тирән мәгънә һәм гыйбрәтле фәлсәфә салынган. Менә ул мәрҗәннәр минем кулымда. Әлеге муенса ерак әбиемнән калган кадерле мирас. Әдәм баласы дөньяга аваз салыга, аны ана теле, ана моңы чорна бала. Газиз милләтен хөрмәт иткән нәсел баласы мин. Минем әнием атаклы мулла нәселеннән, әтием данлыклы сәүдәгәр Йосыф оныгы. 7 буынны үз иченә алган нәсел шәҗәрәм минем гырурлыгым. Халкым гырыф-гадәтләрен өйрәнеп, гаиләмнең иң кадерле яткәрләрен күңелемә салып, ныклы иман белән яңа заманга атлаучы татар кызы мин. Мин Әйюпова Азилә Илшат кызы. Татар әдәбиятына, сәнгатенә, театрына мәхәббәт белән сугарылып үскән чаллы кызы. Мин традициялар дәвамчысы. Әтиемнең әнисе дә, минем әти-әнием дә Казан дәүләт университетында белем алганнар. Мин әлеге уку йортының 4нче курсында укыйм. Инглиз, испан телләрен өйрәнәм, киләчәктә үземне мөгаллим итеп күрәм. Бәйләргә, шигәргә яратам, фотога төшерү белән мавыгам. Ә минем иң яраткан шөгылем әлбәттә җыр, моң дөньясы. Минем кулымда нәселемнең изге хатирәләрен туплаган, якты киләчәгемә күпер салучы мәрҗәннәр. Мин аларны изге гамәлләрем, игелекле эшләрем белән баетырмын. Ул бишек җыры,
иман нуры булып минем балама күчәр. Әлегә ул минем йөрәк түрендә. Габдрахманова Регина Актаныш. Мин аккош сынынан яралган кыз бала. Туган җиркәем Актанышны аккош эле диеп юкка гына әйтмиләр. Бер баһадир егет үзе барышлый күл өстеннән горур йөзеп баручы Зифа кышка күзе төшеп ах итә. Якынрак килим дисә, аккош карашкайын түбән төшерә дә, егет кирпек сирпеп өлгергән арада камышлар арасына кирип тә югала. Субханалла, нәк татар кызы кебек үзе дигән сүз зилеп төшә егетнең теленнән. Таң беленә башлагач та, бар Актанышны куе томан чолгап ала. Ак томан эчкәендә аккош искиткеч сылу кызга әверелә. Хак Тәгалә миңа җан өргәндә олы бурыч йөкләгән татар кызы булу. Туган туфраккаем Актанышның йөзек кашы да мин. Әткәм-әнкәмнең горурлыгы да. Яшь шагыйрә, драматург, публицист. Казан Федераль университеты диварларында татар журналисты һөнәрен үзләштерүче дә. Татар информ мәгълүмат агентлыгында яшь хәбәрче дә, актриса да. Иң мөһиме, әнкәм кебек газиз милләтемә тугры җан мин. Татар кызы. Сакла брук. Баш ишкаеңда чиккән калфак сакла. Күкрәгеңдә бизәп төшкән изү сакла. Үреп салган пар толымыңда зинһар көмеш юлпы сакла. Йөрәгеңдә милләтеңә кайнар сөю сакла. Шакирҗанова Гөлназ, Арча. Сизәсезме? Күрәсезме? Әкрен генә бар җиһанны алтынга күмеп, табигатькә, туган якларыбызга көзләр килә. Көз айларында тусам да, күңелем һәр вакыт яздай назлы һәм саф. Әтием белән әнием дә миңа иң матур, иң назлы исем Гөлназ дип кушканнар. Мөгаен алар минем гөлләр кебек назланып яшәүемне теләгәндер. Шуңа да бала чактан миндә михербанлык, мәрхәмәтлелек, тыйнаклык, сөйшәнлек кебек татар кызларына хас күркәм сыйфатларны тәрбияләделәр. Татар халкының сөйләм һәм әдәби телен саклап калган, халкыбызга бик күп бийек шәхесләр бүләк иткән Арча ягы кызы мин. Бала чактан бик хыялый, кызыксынучан, иҗатка гашык кыз булып үстем. Хәзер дә үземне төрле юнәлештә сынап карарга омтылам. Яңадан яңа шигырьләр өйрәнәм. Күңелем гел матурлыкка омтыла. Югары белемле ихтисатчы булсам да, сәнгатькә, әдәбияткә карата мәхәббәтем көчле булгангамы, әллә инде балаларны бик нык яраткангамы, язмыш мине китапханә белән бәйләде. Бүгенге көндә Арча район балалар китапханәсендә эшлим. Китап һәм матур әдәбият аша балаларда туган якка, туган телгә мәхәббәт уятырга тырышам. Ана телен саклап калуда үз өлешемне кертә алуым белән чиксез горурланам. Кечкенәдән китап укып үскән бала, киләчәктә милләтемнең горурлыгы булырлык кызлар һәм егетләр булып үсеп җитәчәгенә иманым камил. Татарстан дигән ватаным бар, татар дигән халкым бар минем. Үткәннәрдән түгел, мин халкыма, киләчәктән урын барлыймын. Галимова Адилә, Яңа Шишмә. Бик тауга менеп бер җырладым, сахраларга китте тавышым. Сахраларга китсә дә тавышым, басалмады йөрәк сагышым.
Бала шағымызды ақ ярымда. Менә күзгә тула 20, Казаннардан кайтып керү белән, болыныма яна йөгердем. Кояшы да мине сагынгандай, болыт арасыннан елмайды. Кайттыңмы кызым, Әдилә дип, Сәхрә җиле бераз моңайды. Кыр чәчәкләр миңа таба карап, шатланышып биеп алдылар. Татар кызы бәйгесенә алар мине шулай озатып калдылар. Яңа Шишмәдән барыгызга сәламнәр алып килдем. Татар кызы бәйгесендә катнашыйм әле дидем. Татар кызы булуына рәхмәтле Ходаема, чын татарча биеп, җырлап, шатлык чәчәм дөньяга. Мин татар, татар кызы дип бар галәмгә дәшәмен. Татар кызы булуым белән горурланып яшәрмен. Дисте еллар узып китер, тик бер сорау һаманда. Татар кызы нинди соң ул? Нинди булыр киләчәк заманда? Тыйнак, итәгатьле диярләр, тарихны белсен тагын, ана телен онытмасын, сакласын халкы данын. Кеше булып кала белсен, нинди генә заманда кайда гына булмасын ул, кеше булсын һаманда. Кызларның күрдек төрлесен, төрлесе күз кыстылар. Татарның да төрлесе бар. Кеше булып калсыннар. Минемчә, татар кызы ул креатив булырга тиеш, ачык күңелле булырга тиеш. Биеп, җырлап, шундый якты, елмаючан йөз белән барсында каршы алып, без татарлар кунакчыл халык, кунак итеп, бәйрәм итеп, менә шундый якты эмоциялар калдыра торган кыз булырга тиеш татар кызы. Хәерле кич, дуслар. Сәлам, Казан! Бөтенебезне кулларыбызга китер и Бергә. Молодцы. Синең бер карашың, бер назлы карашың, коштай канатландырды мине. Шак-шак күзе торам
Güzelim. Бик зур рәхмәт, дуслар. Уңышлар кызларга. Татар кызы нинди булырга тиеш? Миңа калса кызганыч бу сорауга инде тиздән мәктәпләрдә өйрәнә башлаячаклар. Татар кызы ничек булырга тиеш? Бу үзе бер куркыныч әйбер. Барыбер дә әле мисалга куерлык, карап сөйнерлек, карап куанырлык кызларыбыз бар. Аллага шөкер. Бөтен өмет шул кызларда. Бөтен өмет шул кызларда. Иң беренче татар кызы бәхетле хатын, бәхетле әни булырга тиеш. Аның өчен инде кеше яшьтән әзерләнергә тиеш, кеше үзен әзерләргә тиеш тормышка. Мин инде бөтен хатын кызларга телим нәфислек. Хатын кыз кышкырып түгел, кышкырып сөйләшү, кышкырып талашу түгел, кышкырып еласа да матур булырга тиеш. Хәзер инде хатыннарыбызның елый да белми, ул үзе бер куркыныч әйбер. Шуңа күрә ничек күңел телим сезгә. Бәхетле әни булуыгызны телим. Татар гаиләсен саклап торучы, гаиләне яклап торучы әлбәттә хатыннан бик күп тора. Шын татар кызы, татар хатыны, татар әнисе булуыгызны телим. Уңышлар сезгә. Илдар Алекбаев. Yaratam disin sen şunun için berdin yerle vırlatam disin seni. Yok erkem sen unutma, yanlış ol dünyada, min yaşın bit unutma sen ana. Yaratam disin sen şunun için yaşa benden vazgeçem disin seni. Yok erkem sen unutma, işin derdin yaşavın, benim için kıymet barın arsadarını. Yok erkem sen vazgeçme, yaşavdan yaşavın, benim için kıymet barın arsadarını. Yaratam disin sen şunun için bardın yaptık vırlatam disin seni. Yok erkem sen unutma, dünyanı bu dünyada, min yaşın bit unutma sen ana. Yok erkem sen unutma, dünyanı bu dünyada, min yaşın bit unutma sen ana. Yok erkem sen unutma, dünyanı bu dünyada, min yaşın bit unutma sen ana. Хатын кызның төп сыйфаты, аның минемчә татар хатын кызының төп сыйфаты шушы зирәклек. Ул башны дөрес юнәлешкә бура белергә тиеш. Инде мен иремне бәхетле итәргә теләдем дигән, нәрсә эшләдем дигәндә, мин аныңча уйларга, аның бөтен күңел халәтен аңларга тырыштым һәм дөньяга аның күзләре белән карарга тырыштым күпмедер. Һәм мин үзем өчен бик яңа, бик матур дөньялар ачтым. Һәм икенче яктан мин аның менә туганнарын үземнеке кебек кабул итәргә тырыштым. Һәм шулай кабул иттем дә. Менә бүгенге көнгә кадәр без аның туганнары белән аралашып яшибез. Татар кыз балага нинди генә милләттән булса да, аңарга табигатьтән икеләтә авыр җаваплылык йөкләнгән. Ир-атларга караганда да авыр җаваплылык йөкләнгән. Чөнки ул әни, чөнки ул киләчәккә кеше тәрбияләшәк кеше. Һәм менә мин татар кызларына үзләренең татар икәнлекләрен онытмыйча, үзебезнең матур гореф-гадәтләребезне, үзебезнең
tatar sıfatların kileşek buğunğa tapşıra alırlık güçlü boğularını diler edim. Biz kızlarımızını milletimiz bizege güzel ilgisi ikenin aytken edik indi. Менә шул өлгеләр ярдәмендә хәзер башка милләтләрнең дә хәзинәсен барлыйк әле. Бию сәнгатенә юл алыйк. Кадерле дуслар, сезнең игътибарыгызга яңа конкурс, бию конкурсы. Жюри алдындагы битләрдә ул халыклар дуслыгы дип билгеләнгән һәм иң югары бәя 10 балл. Башлыйбыз. Әйдәгез башлыйк.
sois la alegría de la vida, vosotros sois la luz del mundo, vosotros sois la sal de la tierra, nuestra alegría no debe perderse, brilla sin nuestra luz delante de los pueblos, para que vean nuestra obra y alegren al Señor que está en los cielos. Kiyinirga deyish u motor, tatarcha. Tatarcha kiyinirga deyish endi. Motor borga tiyish, motor olmayırga tiyish. Chunki u tatar qizi bo'lgan endi. Tatar qizi hurmatli borga tiyish, tamni pishirga tiyish. Siz meni ma'nini bilasizmi, Androshnik Xo'janovani bilasizmi? O motor, o shibar tamni pishirar. O xudo bizni g'ilirata butun narsalarga. Chechlarni motor tararga deyish, motor prichoskalar yasarga deyish. Ani u bik motor, tamni pishirib, yaxshi tatarcha shilasha bila, u g'irimni irata. Mana shunday menimcha tatar qizi mening eng ishkili bo'lga deyish. Shesh turunda tatar qizi sheshni jiyib, tarab, motor yasarga deyish. Javobga qashirsa tag'in aybatroq bo'lar. Chunki u musulmoncha bo'lar. Esenlermisiz? Xayrli kech. Hurmatli tomoshabinlar, ikkinchi birgalashib Jiydim jilak degan shirni shirlayganlar. Hey! Qora o'rmonlar o'rtasida qoriman nergisdi malali. Qora o'rmonlar o'rtasida qoriman nergisdi malali. Bordaklar yükselir, aramada güllerde, jıydı sarı jıyılışkan şişe
дус, таңды болып яшерге ясынышлайды достар. Бик зыр рәхмәт. Зыр рәхмәт. Дважды татарка, так получается, что она по отцу крымская татарка, а по матери казанская татарка. Вы хорошо живете? Замечательно живем уже 33 года. Вот мы женаты, у нас 2 детей, взрослых. Да и вообще я счастлив. А чем она счастлива? От чего? Она мудрая женщина, она красавица. Она очень хорошо готовит, а путь к сердцу нашему лежит через желудок. Не только она хозяйственная, она меня понимает, даже говорить не надо, мы даже молча можем беседовать и будем друг друга понимать. Это некрасивые слова, это много, даже на бытовом уровне, да, вот вопросы или о культуре мы, о политике мы, даже вот иногда бывает 2-3 слов достаточно, чтобы понять друг друга, даже без слов понимаем, даже на таком, видимо, то, что вот захотелось мне сегодня плов, я прихожу домой, она готовит этот плов, вот не знаю как это, да, или вот просто хочу кашу гречневую, прихожу домой, у меня каша гречневая. Конкурсанткам, а я им желаю прежде всего быть счастливыми, если они захотят, если смогут, чтобы они брали от жизни больше позитива. Жизнь, она намного прекраснее, чем нам кажется, да. Я им здоровья желаю, им и их близким. Сәлем, дуслар! Бізді тынмақ йөрәк тепкәнін әркем біле, жаның бие туктама дие. Иң шибәр кызларда елмая кызыктырып, бие таңға кадәр барсында онытып, бу җырны ишеткәндә артыннан кабатла. Иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Кәефләр ничек, шәпме? Ягымлы җәй артыннан салкын кыш килсә дә, бие дустым туктама бердә. Тавышыңны ишетеп күршеләр менсә дә, бие таңга кадәр күршең белән бергә. Бергәләп! Иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Яраткан кешең сине яратмыйм дисә дә, бие дустым туктама бердә. Бүгеннән ни булса да нишләргә беләсең, бие дустым гомрең заяга үтмәсен. Бармы залда яшьләр? Иң шәпләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Иң шәпләре, кызлар молодцы, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Яшьләр бергә! Иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Иң шәпләре, татар яшьләре,
Зур рахмет. Эх, иншатлар, Татар кызлары. Кызлары. Анда кызлар шәп шул. Ярый, ял итеп алдык. Инде бәйгебезне дәвам итеп, кызларыбызды янәдән сәхнәгә чакырасыбыз килә. Кызлар, һәм алкышлар. Без сезне көтәбез. Алкышларны жәлләмибез безнең кызларыбызга. Инде кызларга мөрәҗәгать итәсе килә. Кызлар, без инде сезнең сөйләм осталыгызны ишеттек. Биюләрегезгә карап таң калдык. Хәзер үткен фикерегезне тикшереп карыйсыбыз килә. Сезгә берәм-берәм килеп, менә бу тартмадан сораулар алып, аларга тапкыр җавап бирергә кирәк булачак. Тик зинһар өчен Рузальның матур күзләренә карап, сокланып катып калмагыз, яме? Сөйләштекме? Ягез әйдә, кем беренче? Рәшид, син аңлыйсыңмы хәзер менә безнең вакыт менә ниһаят килеп җитте. Розаль, мине тут зинһар өчен мин кайгыра башладым. Әйдә, нинди сорауны укыйсың? Микрофонга барып, һәм инде аңа тапкыр үткен җавап бирергә тырышасың. Рәхимит, микрофон. Күрерсең, анда үз хәлен көләрсең. Көләрлек булса, булмаса еларсың. Күлдерә, елата һәм уйлата торган нинди урында сүз бара бу юлларның авторы. Димәк, Бу бәлки студентлар кошелегы турында сүз барадыр. Бер карасаң анда акча бар һәм көләсең, икенче караганда инде ул юк. Һәм син әлбәттә инде елыйсың. Чын барлыкта инде бу юлларның авторы безнең бөек шагыйребез Габдулла Тукай. Монда театр турында сүз бара. Алкышлар безнең катнашучыбызга. Алкышлар буенча дөрес, бөтенесе беләләр бу Габдулла Тукай сүз икәнен. Әйдәгез, чираттагы кызыбыз. Менә монда алкышлар кирәктер инде. Әйе. Нинди төпле алымнар Сезгә тартманы ачып та бирәм. Заг уйламагыз, монда бисмилләләрне әйтә алалар. Рахман, рахман. Кызларның кыскасы, кызларның яраткан конкурсы, ул интеллектуаль конкурс. Янәдән хәерле кичләр. Минем соравым, кайнананы ачуландырмас өчен нишләргә кирәк? Бик кызык сорау. Иң элек инде кайнананы ачуландырмас өчен аның киеннән генә торырга кирәк дип уйлыйм. Тәмле сүзеңне кызганмаска кирәк. Чөнки инде ул тәмле тел җан азыгы. Инде икенче төрле иттереп әйтсәк, чәчең белән җирсе белергә кирәк. Иң колай вариант дип инде аерым туру дип саныйм. Рәхмәт. Менә бу дөрес сүзләр, хак сүзләр. Янәшәңдә электрошокерда бер дә комача уламас дип әйтергә мөмкин. Әйдәгез, дәвам итәбез. Кызлар, сезне һәр вакыт күзләреңә карап килә, моннан ук күреп. Юк, ул тартмага карый, кайсы җавап, кайсы сорау эләгер микән дип менә йөрәк тавышы моннан ишетелә дөресен әйткәндә. Кредит алган кебек кайгырып тора. Син кредит алган кеше кебек буларак беләсең, Рәшид. Мин как раз кредит алган кеше инде. Әйдә. Мәхәббәт сүзен өч җөмлә белән аңлат дигән. Кызык. Аңладып кара әле. Безнең исемнәр булсын инде анда, яме? Мәхәббәт ул шундый хикмәттер. Бал ягылган ике телем икмәктер. Безгә карама лизин. Бер-береңә түзеп, хөрмәт итеп, гомер итмәктер. Сүзең китап. Рәхмәт. Безнең кызларыбыз шигырьләр язучылар бар дип сөйләделәр, әмма презентация вакытында сизелә. Бу кызыбыз сиңа шигырь язса, нинди матур шигырь булыр иде. Тик хатының башкача әйтер иде. Әйе, ул мин әйтмәкче идем, кызганыч, ул өйләнгән дип бетергә тиеш ул шигырь. Дәвам итәбез 9нчы санасында. Кызыбызны чакырабыз. Рәхимит, монда күп калмады. Беренчерәк чыгучы кызларга күбрәк бәхет елмая, ни өчен дигәндә, чөнки аларның сайлау хокукы күбрәк. Минем соравым, татар халык әкияте. Дәвам итегез. Бурын заманда яшәгән ди өчпочмак белән кабартма. Бурын заманда яшәгән ди өчпочмак белән кабартма. Резидә исемле кыз килгән ди. Барысын да ашап бетергән ди. Бу бүгенге буфеттагы хәлләр булды бу. Юк, син бөтенесен белеп бетермисең. Кызлар әлеге конкурска әзерләнгәндә бер атна дәвамында ашамадылар. Шуңа күрә аларның бөтен уйлары ашау да ризык турында. Әйтәм мин аны бүген бөтенесе кафега чаптылар беренче булып.
Мин менә алар автобуста барганда Макдональдс кырыйннан үтә алмыйлар, елыйлар. Тәрәзәгә ябышып торалар. Әйе, давам итәбез. Кызлар, әйдәгез, рәхим итегез. Ширәстагы кызыбыз. Алкышлап көч билеген үзенә. Дуслар, сүз уңайыннан узак уйлыйсың. Узак Күпмечек сайлыйсың. бармаклары белән булай сайлады. Гармунчы кызыдыр. Казан ханбикәсе исемен йөртә торган журнал иң элек нинди исем белән чыккан? Казан ханбикәсе исемен йөртә торган журнал Азат хатын исемен йөрткән иң элек. Хәзер Сөембикә. дөрес. Син тагын сорау биргәч күрдеңме бу усал күзләрне сиңа ничек карап куйганын? Мөхәррирләрен сорап тормадык инде. Давам итәбез, кызлар. Безнең дуслар, бер әйбер генә әйтәбез, безнең сценарийда язылган, кызлар килгәндә алкышлар дип язылган. Менә һәрбер сценарийда. Кызлар, әйдәгез. Кычкырып куйсагыз да була, бер нәрсә сөйләп. Жюри әгъзалары сез барысын да язып теркәп барасыздыр. Кызларның саннары аларның кулларында. Укыйбыз һәм җавап бирәбез. Минем соравым, шәше озын, акылы кыска дип кемгә әйтәләр? Миңа калса, алай дип су анасына әйтәләр. Чөнки кем инде алтын тарагын басмада калдырып китә. Монда вариантлар бик күп булырга мөмкин. Менә шәше озын, акылы кыска. Кем булырга мөмкин? Мәсәлән, мин телефонны таксида калдырып киткәнем бар. Тагын кем булырга мөмкин? Мәсәлән, шәше озын, акылы кыска. Ләйсән? Сине чыкканда Мин, әйе. Давам итәбез, кызлар, рәхим итегез. Менә нинди җан атарлар монда җыелган. Алар һәрмәсе өчен җаната, үзләренең кешеңнән түгел. Ла хаула ва ла кувата. Хәерле кич. Хәерле кич. Соравым. Рөстәм Нургалиевич Миннехановка нинди сорау бирер идең? Опа. Син сак бул, яме? Сак бул хәзерге вакытта монда. 1000 тапкыр уйла, 1 тапкыр әйт. Син Сабадан түгел, ләкин монда Сабадан катнашучы бар. Алабугадан. Ну, Алабуга Аласа бөтенесен әйт. Әйе, сезнең экономический зона, рәхим итегез. Хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, сезгә Эмиль Талиповның сезне күрсәткән пародиясы ошыймы? Опа, жюри сизәсезме? Ялагайлана әкрен генә. Дорогие татарстанцы. Әйдә. Булдымы ни? Бер генә сорамыни? Юк, бер генә, әйе, җиткәндер дип уйлыйм. Җиткәндер. Алкышлыйлар үзенә. Җәмәгать, сезнең ничектер, ләкин безнең Рәшит белән Рөстәм Нургали улы Миңнехановка бер нинди дә претензиябез дә, соравыбыз да юк. Бер нинди претензия юк, бер нинди претензия юк. Давам итәбез. Монда 5 сорау гына калды. Үтте бер көн. Әйе. Тиз генә кияүгә чыкмаска без зук сайлыймы? Телефоның Кабан күленә төшеп китсә, ул Кабан күле хәзинәсенә әйләнә аламы? Телефоным Кабан күленә төшеп китсә, ул әлбәттә Кабан күле хәзинәсенә әйләнә ала, чөнки андагы тупланган мәгълүмат санап бетергесез. Инде миңа яңа сәбәп булыр телефон алырга. Алдырырга. Әти-әниләрем монда утырган булса, тешләрен кысып куйганнардыр. Мин башкача әйтәм, хәзерге телефоннарның бәясен карасаң, телефон Кабан күленә төшсә, ул хәзинә булмый, Кабан күле хәзинәгә әйләнергә мөмкин. Әйе, аеруча соңгы iPhone менә зат күптән түгелнә чыккан 11-нчесе. Ошадымы җаваплары? Сез алкышлар белән. Ошаса алкышлыйбыз. Билгеләгез. Безнең 4 кызыбыз калды, 4 җавап. Бу Розалигәме алкышлар? Юк, бу Алия бөтен туганнарын, дусларын WhatsApp'та группа ясап чакырган. Әйдә. Хәерле кич. Соравым. Баламанжы нәрсә ул? Бәлки рецептын әйтерсең. Баламанжы ул инде шундый үзенчәлекле, татлы бер ризык. Инде рецептын беләсегез килсә, театрга барып банкрот спектаклен карап кайтыгыз. Әйтте дә суалды. Бу тагын бер таш бит әле Эмиль Талипов бакчасына. Ник кызлар бөтенегез Галиаскар Камал Эмиль Талиповка куанасыз. Әйе.
3 генә калды. Hayırlı kişiler barşağızға да. Минем сорау. Иске татар бистәсен ни өчен иске диләр? Ул кайда урнашкан? Иске татар бистәсе Казаныбызның Вахит районында, Кабан күле буенда урнашкан. Һәм ни өчен иске диләрме? Чөнки менә элекке вакытта мәчет кайда беренче салынган, шунда бистә барлыкка килгән. Аннары башка җирдә мәчет салынгач, аны яңа бистә дип йөртә башлаганнар, элеккесен инде иске бистә дип йөртә башлаганнар. Рәхмәт. Алкышлар. Рәхмәт. Син мәчетләрнең исемнәрен беләсеңме соңындагы? Иске бистәдә мәсәлән. Мин хәтта бу мәгълүмат турында да белмим, дөресен әйтәм. Мәктәпне медаль белән бетерсәм дә Ялырга кирәк. Мондый Шуңа күрә мин монда. Шуңа күрә мин монда. Әйе, димәк. Дуслар, рәхим итегез. Сорауны укыгыз һәм инде җавап бирегез. Хәерле кишләр барыгызга. Так, сорауым. Сакланып калган үзегезгә генә хас йола бармы? Туктагыз. Сезнең гаиләдә сакланып калган. Монда андый сүз юк, но мин шулай баглым инде. Шулай инде. Гаиләгездә сакланып калган, үзегезгә генә хас. Бер йола бар инде бездә. Мин аны әйтсәм, әни ачуланыр инде мине кайткач. Әнисе монда бит. Мин контролирую, әйт. Туктагыз, әйдәгез алдан ук ачуланмаячаксызмы? Әйтсенме? Юк. Рөхсәт бар, Регина Рәхимит. Әниемнең әнисе, Ерак әбием. Әниемә 12 яшьтән башлап, менә нәкъ 12 яшьтән башлап әниемә гел сөйләп торган. Еракка кияүгә чыкма. Еракка кияүгә чыкма, үзебезнең авылга гына чык. Ачуланыш әйтә калсагыз, берәрсе әйтә калсак, чемоданнарыңны җыярсың да өйгә кайтырсың дигән. Һәм әнием Мамадыштан Октанышка килгән. Ерак түгел инде. Ничек ерак булмасын? Ерак бит инде. Ерак инде. Менә шулай итеп әнием чыкканда киткән. Хәзер әнием миңа сөйли инде кичкенәдән кызым еракка чыкма ди. Менә мин бик кайтырым, кайта алмыйм ди. Чемоданнарымны җыйганчы, тутырганчы инде дуслашабыз ди, булмый ди. Кайтканым юк ди. Менә ышанасызмы, бер елга бер тапкыр гына кайтып килә инде. Менә шулай. Һәм әнием миңа гел әйтеп тора инде, кызым еракка кияүгә чыкма ди. Менә ничек булыр инде? Нигә сез аны безгә карап әйттегез? Безнең Регина, безнең гаиләдә бер генә традиция иде. Ул марҗа булмасын. Бетте. Бетте, башкасы юк. Иң мөһим традиция. Әйе. Рәхмәт бик зур, алкышлар Регинага. Рәхмәт. Рузаль бетәме юк, мин үземне көчкә тотып торам, мин каушый башлыйм. Ярда синең камытың бар. Безнең күп калмады. Сиңа инде сайлау иреге юк. Соңгы сорау. Хәерле кич барчагызга да. Синең хыял йортың. Минем хыял йортым ул 3 катлы коттедж. Аппетиты зур. Аның менә шул йорт эчендә бар тик мәхәббәт, балалар һәм хатын-кыз бәхете булырга тиеш. Туктагыз, беренче катта мәхәббәт, икенче катта балалар һәм өченче катта нәрсәләнде? Хатын-кыз. Хатын? Хатын-кыз бәхете. Хатын-кыз бәхете. Яхшы. Барысы да инде. Шулай ук пешекче, идән жуучы. Әйе, барысы да. Исти аласың. Без монда күбрәк сөйләдек, бугай монда син күбрәк сөйләргә тиеш, чөнки жюри агзанып, агзаларны бәйләргә кирәк. Менә шул инде минем хыял йортым. Яхшы. Шыңга ашсын дип теләктә калабыз. Рәхмәт бик зур, рәхмәт бик зур. Инде әйдәгез, искиткеч җаваплар минемчә эчтәлекле, шул ук вакытта юморы да бар. Минемчә кызлар алкышларга лаек, әйдәгез аларга алкышларга лаек. Ат итеп алкышларны жәлләмибез. Инде кызлар, киләсе конкурска әзерләнә торыгыз. Рәхмәт барыгызга да. Без тамашачыларыбызга җыр бүләк итәбез. Шулай ук алкышлар белән каршы алыгыз һәм күңелегезгә хуш килер дип ышанып калабыз. Тагын Камал театрыннан никтер исә хуш килер дип, никтер менә Күзләрендә минем нурлар kimi сыман нурсыз
Рәхмәт. Аллаһы Тәгалә безгә хатын-кызларны әманәт итеп тапшырган. Хатын-кызларыбызга бала тәрбиясе. Без үзебезнең балаларыбызны татар итеп, чын мөселман итеп, үзебезнең татар мәдәниятен, әдәбиятен, тарихын белгән, шуны дәвам иткән, киләсе буыннарга тапшыра торган балалар итеп тәрбияләргә тиешбез. Һәм алдагы көннәрдә без инде үзебезнең татар кызларын чын мөселман, әти-әниләренә мәрхәмәтле, киләчәктә кияүгә чыккач инде хәләл җефетләренә ихтирамлы һәм инсафлы, иманлы балалар тәрбияләүче булуларын телибез. Алыштырмыйм синең бер җырыңны кыйып яуган яңгыр тавышына. Мәңгелек дым бирә тавышың, саф мәхәббәт шәшәгәң тамырына. Әйдәгез, без дә жюри белән бергә кызларыбызның гүзәл тавышларына колак салыйк әле. Алар белән моңланыйк һәм бергәләп кушылып җырлыйк. Алкышлар! Күңелеңнең иң түренә никелең бикле йозак. Үткәрмисең бер көнне дә шакысаларда узак. Мәхәббәт ачкычларын яратырмын әле бер, кайчан булса да үземә каратырмын барыбер. Мәхәббәт ачкычларын яратырмын әле бер, кайчан булса да үземә каратырмын барыбер. Kışların yaradırman elver, başım bulsa da üzüme karadırman barber. Jırla jırla deyip eytesiz sizgen indi jır kirek. Jırla jırla deyip eytesiz sizgen indi jır kirek. Hey sizgen indi jır kirek. Sizning alda jır jırlarga sandık açtele kirek. Vay canı sandık açtele kirek. Ufak azan yollarının bağanaları şırşı. Ufak azan yollarının bağanaları şırşı. Hey bağanaları şırşı. Başka yana bulmak düşse sizde bulursunuz jırşı. Vay canı sizde bulursunuz jırşı. Vay canı sizde bulursunuz jırşı. Sandığa şimdik sayrıysan, nimaң var bu ayda. Min de senin kebek mağlı sabır idem şulayda. Sandığa şim güzelim, tibretme tol üzegin. Tüzerge kolgaş tüzerimi. Ezilse de üzegin. Sandığa şның balalar
Шымтеліге келіп сабыр етерге қошты Сандуғашым güzelim Tibretme tol үзегін Түзерге қолғаш түзерімі Üzülse de üzegim Арыш юлы бергене, сүйгенімні көргене Түттәлләргә гүлгә ситмә, сүсіп йөрәккә емә Яның гына бит инде, килгән генә бит инде Йөрәгем өзелгәндә дә сине сөям бит инде Яның гына бит инде, килгән генә бит инде Йөрәгем өзелгәндә дә сине сөям бит инде Izlemede yok buradan Benim kebek giygenler Üzüm korkam, üzüm gittim Fayda tağın şunday var Yanım gına bitindi Kiyem gına bitindi Yüreğim üzülgende de Sine süyen bitindi Yanım gına bitindi Kiyem gına bitindi Yüreğim üzülgende de Sine süyen bitindi Ак шәшәкләр кебек кар ява Хәтерләтеп ямрым ай кеше Шамыр чәчәк атканы туайда Йөргән иде киткән нур тишеп Шамыр чәчәк атканы туайда Йөргән иде киткән нур тишеп Тормыш юлларыбыз шул кичтә Аерылды төрле якларга Шулай да иркәмлестә Алыштырма маны ятларга Шулай да иркәмлестә Алыштырма маны ятларга Алыштырма маны ятларга Талайлана, талга ипәк бәйләнә Талайлана, талга ипәк бәйләнә Күргәнче сүзем күп була, күргәч телләр бәйләнә Күргәнче сүзем күп була, күргәч телләр бәйләнә Талы бөгелеп тора Талы бөгелеп тора Тагын бер күрәсем килеп үзәк өзелеп тора Тагын бер күрәсем килеп үзәк өзелеп тора Тал тирәкләр утыртканнар ак идел читләренә Тал тирәкләр утыртканнар ак идел читләренә Алсу
күлеп тора. Kalfağım var şelim yok, şel olmayışa halim yok. Siz dostlarım kokuşun, jırlamayışa halim yok. Kudurşun gürlidir, bolasın uyattırığa. Elde yarı dostlarım var, ko'nglimni yuvattırığa. Kudurşun gürlidir, bolasın uyattırığa. Elde yarı dostlarım var, ko'nglimni yuvattırığa. Dərəz aşıb jimlər siptim, aşağız tuşqaylarım. Qayğı həsrətlər
дә якын шусин Кырларың өстеннән искән Җилләргә хәтле сусин Тезеләнем шишмәләреңә Бетмидек сусаугана Мин
biz berge Nege bu aylı dünde Yalnız sırasın birde Evde bilmeyim dönüşlerge Ardından yürüyüm günde Cevap gütem bugünde Bas kızım Habibe Sen basmasan min basam Senin baskan izlerine min de giderip basam Bas kızım Habibe Sen basmasan min basam Senin baskan izlerine min de giderip basam Etmine Habibe etmine Neşe aşık edip özüne Hislerge batırdım uylarıma kırdı Gözlerin kulağın yüzerin Süzerin suluşun karışın Bir kuru demengi hepizeydi yürekli bir şey Şakayda bir yerge Varama hiçbir kimge Kolayık birge bir kıyda Bas kızım Habibe Sen basmasan min basam Senin bastan izlerine min de giderip basam Bas kızım Habibe Sen basmasan min basam Senin baskan izlerine min de giderip basam Etmine Habibe etmine Neşe başlılıkta özüne Hislerge batırdın uylarıma girdin Gözlerin kulların yüzerin Süzerin suluşun karışın Bir kuru demengi hepizeydi yürekli bir şey Bas, Habibe bas, Habibe Habibe bas, Habibe bas, Habibe bas, Habibe Habibe bas Yanıma gir bugün çalıp kuşağıma sığın Yanıma gir bugün çalıp kuşağıma sığın Bas kızım Habibe Sen basmasan min basam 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 Rahmet. Татар кызы нинди булырга тиеш? Минемчә, иң әүвәл ана телен, милләтебезнең тарихын, мәдәниятын белергә, әти-әнисенә мәрхәмәтле, туганнарына туган җанлы, дусларына чын дус булырга тиеш. Билгеле инде, нәфис гәүдәле, зыйфа буйлы, йөзе сөйкемле, матур чәчләре белән күркәм булырга тиеш. Уңган, булган, пөхтә, сабыр хылыклы. Менә бит барыбыз да без күбәләкләрнең матур төсләренә сокланабыз. Менә татар кызы да шундый матур сыйфатларга бай булсын. Мин чын күңелемнән татар кызына уңышлар телим. Тормышында бәхетле мизгелләр көп булсын. Достар, август айында гына дөнья күләм 45-нче World Skills чемпионаты булып узды. Кызларыбыз әлеге чараның тамашачылары гына түгел, президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миңнеханов белән фотога да төшәргә өлгерделәр.
Һөнәр дигәннән, безнең кызларыбыз шул хәтле уңган, шул хәтле булган, алар 3 көн дәвамында аш-су осталыгы милли ашлары пешерделәр һәм калфак чигү осталыгында көч сынаштылар. Әлеге бәйгене Ак Калфак оешмасы рәисе Кадрия Рәис кызы Идрисова оештырды. Алкышлар! Һәм инде әлеге видеоны, дуслар, әлеге видеоны сез интернеттан таба аласыз, ул бик популяр. Әйе, дөнья күләм ярышларның девизы «Киләчәк синең кулыңда» дип атала иде. Бүген исә баш калабыз иң гүзәл конкурсны кабул итеп алды. Аның девизы «Милләтебез язмышы әниләр кулында». Кызларыбыз шул дулкыннан айырылмыйлар. Безнеңчә современный итеп, заманча итеп бийләр. Ә менә нинди бию икәнен хәзер сез үзегез дә күрәсез. Жюри иң югары бәя 5 балл. Онытмагыз. Киттек. Жюри белмеймін, ләкин менің күңелімдә гелбею. Қайсы яқларда йөресәм дә тирә-якта гелбею. Миңа қарап аптырама бит, белмеймін, ләкин бу бит бит. Аха, һинең матур карашларың мине исертә. Уху, әйдә бергәләп бүген уйнарбыз. Махаббат, айлы махаббат. Һинең күзләрең матур, һәм мин бүген сине битәм, baby. Җырлый белмеймін, ләкин минең күңелемдә гелбею. Кайсы якларда йөресәм дә тирә-якта гелбею. Җырлый белмеймін, ләкин минең күңелемдә гелбею. Кайсы якларда йөресәм дә тирә-якта гелбею. Миңа қарап аптырама бит, белмеймін, ләкин бу бит бит. Аха, ирендәреңде үбеп очам мин җәһанга, алыс якларга. Минем кулларым үрелә синең тәнеңә, бары шигенмә, бу минең янымда гелгенә. Бездә уйларым булсын, шушы бәюдә, бары бүгенгә, икебез әйләнәбез бергә. Җырлый белмеймін, ләкин минең күңелемдә гелбею. Кайсы якларда йөресәм дә тирә-якта гелбею. Җырлый белмеймін, ләкин минең күңелемдә гелбею. Кайсы якларда йөресәм дә тирә-якта гелбею. Әфәрин сезгә, кызлар. Бөтен яктан булган. Бөтен яктан уңган. Хөрмәтле дуслар, туганнар, милләттәшләр, безнең кызларыбыз бик күп төрле сынаулар аша уздылар. Инде жюри агзаларының нәтиҗәләр ясарга вакыты булды. Бәлки алар ниндидер фикергә үзләренчә килгәннәрдер. Инде хәзер без сезне, жюри агзалары, алкышлар астына фикер алышырга, киңәшләшергә задабыз, дуслар, әйдәгез, алкышлап безнең жюри агзаларын Заты Галәм.
Хәзер аларның иң авыр мизгилләре килеп җитте. Алар иң кызлар арасыннан Татар кызы 2019 номинациясын билгеләячәкләр. Сәхнәбез буш калмый. Гаиләнең бәхетлек сәбәбе ул инде иң беренче чиратта үзебезнең милләттән булудадыр. Без барыбыз да чын татар кешеләре дип әйтәсем килә. Ирем дә үзебез дә татар авылында туып үскән гади балалар. Балаларыбыз инде Аллага шөкер татар телендә иркен сөйләшәләр. Һәм бер-беребезгә булган мәхәббәт, ул ир белән хатын, ата белән бала, ана белән бала арасындагы мәхәббәт дә, бер-беребезгә ышаныч та менә шул бәхетне хасыл итәләр дип уйлыйм. Минемчә инде менә шул үземнең татар хатыны буларак балаларны яратуымдыр, иремне хөрмәт итүемдер. Менә шулар да гаиләнең төп нигезедер һәм иремә нәкъ менә шул сыйфатлар ышыдыр дип уйлыйм. Әлбәттә инде без татар хатын-кызлары яхшы ана булырга, яхшы хатын булырга тырышабыз. Һәм киләчәк буынга да үзебезнең телебезне, үзебезнең динебезне тапшырырга өметләндерәбез. Балаларга нәсихәт биргәндә дә, улым, татар кызларына кара, балаңның анасы нинди булачак, син аны шулай итеп күзалла дигән сыйфат белән аңлатырга тырышабыз. Һәм һәрбер гаиләләргә дә бәхет, шатлык телибез инде әлбәттә. Бик зур рәхмәт. Мен бүген нейлә теге
kimdir bilendir bahaslaşkanda kimdir ayta vallahi yok ol nersesini şoňa şanap ýerýsin. Meýtem men Allah'ın buluğunun en zor delili bulup mana şunday kızlarını, güzel hatın kızlarını yaratığı şu bir ulu delil bulup tura. Bizning kızlarımız, hatın kızlarımız baxtly bolarga tiýiş. Ol jamgyýetniň buruşy, ol bizning erlerimizning buruşy. Agerde hattan kızlarımız baxtly eken, значит jamgyýet şista baxtly bolaşak. Uyandım da sizden, ben yaşay sizlergen, yaňara köňelim. Algan her bir sugış, yarany düzelde, sagışlarım üde. Anla bu temni hazır kutem, köňelimni tırnaqtırgan hisler yolda ışıksız süden, bir de kızgın süden. Anla bu temni hazır kutem, sağın vermey ötkenim, unutırgan men aşyk seni. Irekle, başıma atlama, kıdeli buylama, kaydırman dime, irekle, gözüme karama, ne buldu sırama, ömür bildiğime, irekle. Kaplanan kızı, seni asratan günü, ne koyarmadım iken yalansızı. Hazır şiklerim yuğaldı, birike yol açıldı, kuş kileşekte adım yasadım. Seni ayıplarım, solumda hislerim, başka karışlarım. Kaytarasın kimi, uzan vakitlarla, sanayım adımlarla. Direkle, başıma atlama, kıdeli buylama, kaydırman dime, direkle. Gözüme karama, ne buldu sırama, ömür bildiğime, direkle. Anam üzümne kimse kuşa bulur gelir Hekimne tilgelerge buşak bile Mıntirli kisekke basam onu tukta Utup kire uzakı İşitli yalnız biterge jiye bulgan var gücüne Kimine direk İkilesi yalnız üzüne külesi Aha bir de sürece geçeceğiz Rahmat Bizur, barlık katnaşucularını beyram bilen kutluyoruz. Hem sizin bilen buldu. Qaraş türkümü!
Hürmetli tamaşaçılar, jan atarlar, köpmegene sınasaq da sınalmaz kızlar arasında Ижау şehirinde Tatarstan'danın yaklayacak Tatar kızın bilgiler vakitte yakınlaştı. Bugün biz Tatar kızın nindi bulurga teyiş degan so'rovga javob izledik. Hem izlep topa aldık deb o'ylayman. Rozal, İng zirek, eng ilgir, ing mülayim, eng ixlos, ing ilhamlı, eng ijodiy, ing akıllı, eng tirish, ing ungan, eng insofli, ing usta biyuşi, xalq muhabbatini yovlovchi, ing yalqov degan nominatsiya bizda yo'q qizg'anishga qarshi. Do'stlar, biz bik tilab hozirgi vaqtda juri a'zolarini sahnamizga chaqiramiz. Olqishlar ostida albatta. juri a'zolari rahim etingiz. Jüri a'zolari olar bizni eshitadilar, rahim etingiz. Shu arada do'stlar, shu arada bunda jon atarlar bor, jon atarlar bor ham eshitasiz kelar. Kim bugun jingashak? Sizdan so'rab olaylik. Kim bugun jingashak? Rozal, olar sen jingasin deylar, sen boshqa kishi jinga olmaydi. Yo'q endi, Tatar qizi men bo'la olmayman. To'xtag'iz, aytasiz, men birisingni onda bir narsa eshitilmaydi. Bir narsa anglashilmaydi. Bir narsa anglashilmaydi, shunga ko'ra. Do'stlar, tag'in bir davqar. Kim bugun jingashak? Men Liliya. bu yoqdan bir tovushda eshitilmaydi. To'xta. Rezida tovushi eshitildi. Rezida tovushi. Liliya? Tag'in. Ye. Jitar. Ha, politsiya chaqirtalari billahi. To'xta. Men bunda bilasizmi o'zimdan ishga ketib his etaman. Aydangiz bo'lay aytamiz, biz har bir qatnashuvchiga olqishlar bilan. Aydangiz mana ikkinchi nomerdan boshlaymiz. Kim ikkinchi nomer jinga? To'xta. Aydangiz bo'lay aytamiz. Rozal, sen ko'rasizmi mana bunda sразу ikkinchi nomer bilan bunda. Mana bunda da bor ekan. Deganda yo'qolgan tovuqlar. Ular bilasizmi nima uchun ikkinchi? 2 victory, ya'ni shu. Biz har bir qatnashuvchini aytamiz, siz endi olqishlar bilan kim sizning fikringizni bilasiz kelar. Olaysa, bunda nindidir juri sizning fikringizga nechikdir ta'sir etarga tegishim. Aytsangiz mana shunlab eng g'adil juri ul siz tomoshachilar, sizning olqishlar bo'yicha biz aytaveramiz eng kuchli olqishlar. Juri bilmayashak bizning fikrni, onlar endi tekshiramiz, to'g'ri kelishakmi yo'qmi? Biz ularga aytmaymiz. Boshlaymiz. Kim ikkinchi nomer jingdir? Ikkinchi nomer. No, yari. Mansa balki sen aytgangadir, men aytib qarayman. To'xta. Ayda tugi yoqdan boshlasin. Sen tugi yoqdan boshla. Niha. Qilonma, Rashida, qilonma. 12 nomer. Rahmat aytma. No, jonatarlarim az jigan kebek saman shikilli to'yla. Necha xallar? Allohga shukr. Oratdimi? Yo'q, oratmadi, shundaqmi ne? Rozal, sen bu ko'zlarda bir tiyinda qayg'uri ko'rmaysan. Bir tiyinda? Olar mana ko'rasizmi, mana bunda sразу ko'rib men jingam deb aytib. Do'stlar, 4-nomer kim jinga deb sanay. Butun balkon 4-nomerga anglovimcha. Bizda balkonda bormi? Isanmisiz, xayrli kech. Siz isanmi? Aydangiz balkongina olqishlab olg'izali, balkongina. Olg'a topa boramiz. Yo'q, menimcha eng to'g'ri tomoshachi ul balkonda o'tiradi. Ne uchun? Mundagina tugul. Mundagina tugul, umuman butun yerlarda. Onda odatda o'xshasa ozroq kishi, ekonomiyroq kishi. Balki bushlay. Munda butunisi bushlay deb bilam. Lekin men umuman aytam, rahmat. Men davom etamiz. Mana bu saluq qizimiz 10-sanasida kim? Sen eshitdingmi? Bunda yigitlar qishqira ko'proq. Opajonim qo'lingda tut o'zingni zinhar uchun. Sekret tura yozding. Onda o'rindiqni sindira yozdi o'ldirsan, sen ko'rib qina. Men boyadan beri eshitam bitindi ul tovushni. Yaxshi. Biz endi yonidan bu yoqqa ko'chamiz. Bizning Mishar qizi 2019 nominatsiyasi
Татар кызы 2019 номинациясын яңа шишмәдән кем нишенче сан? 6-нчы сан. 6-нчы сан астында чыгыш ясаучы кыз. Алтынчылар, Тукта. алтылар менә бу якны гына алып калганнар. Син күрәсең монда нәрсә дип язган? Күтәр әле, укыйк әле. Воу! Менә сиңәме. Менә җанатарлар ничек әзерләнергә тиеш. Шәште дә салды. Акъяр кызы. Калганнар кайтсагыз була. Апа җаным, калыгыз. Юк. Алай бетереп атма син, алай бетереп атма. Син исеңдә калдырасыңмы гомумән ничек алкышлаганнарын? Мин, тырышам. Яхшы, әйдәгез. Әйдәгез 8-нче номерга күчәбез. 8-нче номер астындагы гүзәл кызыбыз. Алкышлар. Туктагыз әле. Менә беләсезме, монда нинди закономерность сиздем әле мин. Кайбер кешеләр ансына да алкышлый, монсына да алкышлый, тегесенә дә алкышлый. Аларга бөтенләй барыбер сыман. Ул теге матурлыкта адашкан егетләр, по-моему. Миңа калса. Монда начар гына күренә, ләкин алай да булай да йөзләре күренми. Ләкин алкышлаганнары Син күренә. күрдеңме теге монда парлы килгән менә гаиләле кешеләр, хатын-кызлары ирләре менә байтып тотып торалар бүген көне буена. Ничек инде ул бит аларның? Карама күзләрен йомып булай иттереп. Әйдә, Ләкин аларның кызлары чыгыш ясаганда алай итмиләр. Димәк, дәвам итәбез. Безнең арча кызы ялгышмасам 7-нче сан астында. Менә күрдеңме ди? Бармы җанатарлар? Әнә, менә бит алар. Балконда фонарьлар белән аның исемен язганнар. Иде. Рәхмәт. Менә аның бөтенесе балконда утыра. Уфалам, әйдә, 5-нче сан астында җанатарлар. Бу безгә ахырсы кычкыралар. Воу. Регина дип кычкыралар. Беләсең килсә, Регина исеме Патша Бикә дип тәрҗемә ителә. Бәлки исеменә җисеме туры килер, без белмибез. Менә бу абыеңа кара әле, байдан бери менә булай иттереп утыра. Үзенең исемен әйткәнне көтә бугай. Үзенең исеме, без аның исемен белмибез. Дәвам итәбез. Безнең гүзәл кызыбыз ничәнче? 9-нчы сан астында чыгыш ясаучы. 9-нчы сан. Лайышлар кайда? Менә бит алар таныш йөзләр. Ниһаять. Ну, мин монда бөтенесе якын, әйме, бөтенесе якын. Әлегә аерып кемнедер әйтеп булмый, бәлки хәзер булыр. Алга таба барабыз һәм 3-нче сан астындагы катнашучыбыз Әстәгъфирулла, стадион җыйганмыни. Кара, монда күпме монда бер адашкан тавык. Мин бара бая Булды инде, булды. Тынычланыгыз. Алия, беләсеңме ничек тәрҗемә итә? Алия. Ничек? Бара, берсе Патша Бикә булды, әйме. Алия бөек Алия сүзенә гарәп теленнән тәрҗемә ителә. Шулай ук бөек, шундый өстән торучы, ничектер шулай ук тәрҗемә ителә. Ләкин монда аңлавымча аның Инстаграмында кешеләр, подписчиклар бик күп бугай. Син берәр ялгышлык эшләсәң, хатыныңнан бик тиз гафу үтенә аласың икән, беләсеңме? Телең менә. Син мине туйдырдың инде шул мәсьәлә буенча мәзәкләр сөйләргә. Димәк, Алиядән күчәбез 11-нче сан астындагы чыгыш ясаучы кызыбызга. Дуслар, Яла! 11-нче сан. Рания! Монда кычкыралар. Менә тегендә күрәм. Монда бөтен залга таралганнар. Шәп. Ярый. Һәм безнең кызлар калдымы син әле? Юк, калмады бит инде. Калды, Калды. Менә бит күрсәтеп тора, минекене әйтте. Кара. Димәк, 1-нче сан астындагы катнашучыбыз әнә. Менә монда да бар катнашучылар. Апа җаным, бер үзе кул шавып утыра монда. Воу. Юк, чынлап, дөресен генә әйткәндә, мин Регинаны ишеттем. Аннары Алияныкын ишеттек, Руфияныкын ишеттек. Плакатны күрдек. Айе. Плакатны күрдек.
Дөресен генә. Кем? Рәмзия? Анда кыз юк. Ниндидер референдумда утырган шикелле миңа, беләсеңме? Тукта, bir секунд кына, менә мин Рузальга әзрәк рәхәт шундай ощущение ясыйсым килә. Рузальга да алкышлыйк әле. Рәхмәт әйтмә. Безнең Рәшиткә алкышларга вакытыбыз юк, чөнки закламый жюри керәчәк. Ярар инде. Ис киткәч Безне беләсезме, нинди принцип буенча сайладылар? Берсе өйләнгән булырга тиеш, берсе өйләнмәгән булырга тиеш. Чөнки Рузальга тотып торырга тиеш. Контрольдә тотыр өчен. Димәк, дуслар, безнең берникадәр вакыттан жюри агзалары керәчәк. Һәм инде без аңлагансыздыр, без хәзер ничектер вакыт сузганыбызны да, чөнки аңлавымча жюриларда бәхәс бик эссе бара, бик каты бара. Шуның өчен алар хәтта аларга айрым бирелгән вакытта да сыеша алмадылар. Хәзер сездән шуның өчен без берәр нәрсә уйнап, берәр нәрсә сорап, шулай ук әлегә дәвам итә алабыз жюри килгәнчегә кадәр. Ризамы? Әлбәттә риза. Сезнең башка юлыгыз юк. Иштәсеңме чиктеге? Шатланып әйттеләр. Әйе. Кайчан чыгалар инде бу. Дуслар, беләсезме, безнең әлбәттә кичә без концертыбыз сезгә ошагандыр дип уйлыйбыз. Алкышламагыз. Аналар апага бик каты ошаган. Юк, әйдәгез булай итеп алабыз. Алкышлар дигәннән, әйдәгез алкышлап алыгыз әле. Кемгә бу концерт ошамады? Юк, ошамады бит. Юк, хәзер алкышлап алыгыз. Кемгә бу концерт ошады? Менә. Әйе. Һәм дуслар, сезнең кәефләр ярыймы әзрәк менә монда утны бирсәк, залга бирсәк? Залга ут шүткенә. Әзгенә залга ут. Йөзләрен күрергә. Рәхмәт. Дуслар, сезнең кәефләрегезне беләсез килә. Әгәр дә сезнең кәефләрегез әйбәт икән, әгәр дә сезнең кәефләрегез әйбәт икән, әгәр дә сез үзегезнең җан аткан кызыгызның җиңүен телисез икән, сезгә бу концерт ошады икән, димәк, гомумән сез үзегезне бәхетле кеше дип саныйсыз икән, без сездән сораячакбыз кәефләр ничек дип. Әгәр дә кәефләрегез әйбәт икән, бары тик баш бармакны баш өстенә күтәрергә кирәк булачак, һәм без аңларбыз. Сезнең барысы да яхшы, сезнең барысы да әйбәт. Күрәсеңме? Тукта, без сорамадык бит әле. Без сорамадык. Беләсеңме, менә син сорамадың, ул күтәрә. Ник ул булай күрсәтәсең? Ул булай күрсәтте ахырсы. Ул булай күрсәтә, егетләр мош. Юк, баш бармакны баш өстенә. Әзерме? 1, 2, 3 кәефләр ничек? Калганнарның паралич. Калганнар күтәрми. Балконнан сорыйга, балконнар бер тавышларда ишетелмәде, алар бит әнә нинди күп икән. Балконнар кәефләрегез ничек? Алар теге включатель белән тамзылган шикелле. Тиз кабыналар, тиз сүнәләр. Миңа балкон бик ошады, әйме. Біз хәзер жюри кергәч, бер кечкенә генә шундый флешмоб ясарга тиешбез. Минем әби әйтмешли флешмоб. Флешмоб ясарга тиешбез. Димәк, безнең ничек? Безнең шулай 3 өлештән тора залыбыз. Беренчесе аның менә бу миндә булачак. Менә бу тарас синдә булачак. Икенче өлеш менә бу өлеш уң яктагысы, һәм инде өченче өлеш ул безнең балкон. Димәк, без нишлибез? Без хәзер 1-2-3 дигәч, менә бу як әйтә татар, бу як әйтә кызы. Инде балкон әйтә безнең 2019. Ярыймы? Аңлашылдымы сезгә? Яхшы. Димәк, әзер biz тертеп күрсәтәбез сезгә татар, сезгә тертеп күрсәтәбез кызы, балконга күрсәтәбез 2019. Әзер? Димәк, 1, 2, 3 сул як. 1, 2, 3. Тутут, әйдәгез. Балкон! Әйдәгез, нормально. Сул як. Бары тик сез генә. 1, 2, 3. Шәп. Әйдәгез там бер кат. 1, 2, 3. Абыжаным, синең бүтін алтын запасы аузыңда. Татарстанның бүтін алтын запасы. Әйдә бу якка. Кызы сезгә, бары тик кызы. 1, 2, 3. Кызы!
Kızı dilermi, kızı dilermi? Anlamıyorum. Yok, kıskaça gana aytırayım. Kızı, Tatar kızı. 1-2-3. Şep, malatsi. Hazır balkon, master class. Hazır күрсәтәбез bu abый apalarga nişik kışkırırga gerek икәнен. Balkonlardan keyifli şef çünkü alar buşlay kildi. Алар әзерме балкон? Алар бары тик анда ашап утыралар. Шуңа күрә аларның кәефләре бар. Балкон 1-2-3. Мин сезгә шул хәлле өметләр баглаган идем балкон. Юк, әйдәгез 1-2-3 дигәч 2019. 1-2-3. Никтер анда кызлар тавышы яңгырый күбрәк. Әйдә кушып карыйк әле менә бөтенесен бергә. Хәзер бөтенесен бергә кушып карыйбыз. Димәк, 1-2-3. Әфәрин. Һәм инде алкышлар безнең катнашучыларга, алар әнә боядан бирле карап торалар. Безгә игътибар бирмиләр дип. Һәм дуслар, тагын бер момент безнең монда шундый репетиция гына кыскача. Жюрины күрәбез, алар әзер. Ләкин безгә бер момент кына калды. Бер момент кына ул да булса, Татар кызы 2019 дип монда инде конвертны ача башлагач, без туктын калабыз беренчедән, икенчедән Телефоннарны сториска кирип, нәкъ шулай сторисларын кабызабыз һәм инде төшереп торабыз. Үзебезнең җанатарлар өчен, үзебезнең номинантларыбыз өчен җанатабыз. Димәк, жюри әзер. Ул әзер. Жюри әзер. Жюри әзер. Хөрмәтле дуслар, инде сезнең кайнар алкышлар астында жюри әгъзаларын сәхнәгә чакырабыз. Алкышларны жәлләмибез. Рәхим итегез. Һәм инде котлау сүзләрен әйтер өчен беренче сүз жюри рәисе Зилә Даян кызы Сынгатуллинага бирелә. Кадерле дуслар, мен барыгызны да менә шундый матур бәйрәм белән котлыйсым килә. Чөнки хатын-кызның вазифасы бик зур тормышта. Күп тавышлы, ничек әйтим, кем күбрәк тавыш алды, менә шулар җиңүче булды инде. Жюри әгъзаларының фикерләрен санга алган чакта. Чынлап та бу конкурс бик кирәкле конкурс. Чөнки үзебезнең милли гореф-гадәтләрен саклар өчен, телебезне саклар өчен, мәдәниятен, менә төрле яктан уңган булган, затлы, тыйнак, чын татар кызын югары ноктага күтәрергә кирәк. Шуның өчен менә шундый бәйгеләр күбрәк булсын. Безнең киләчәгебез бик матур булачак. Бәйрәм белән барыгызны да. Инде хөрмәтле дуслар, озакламыйбыз. Татар кызы 2019 номинациясенә кем лаек икәнен дә беләчәкбез, ләкин безнең башка номинацияләребез дә бар һәм инде аның өчен үзебезнең жюри рәисләренә, жюри әгъзаларына без сүзләрне бирә торабыз. Фердинанд Фәтхи, рәхим итегез. Алкышлар. Бүгенге бәйгедә катнашкан барлык районнан килгән, шәһәрдән килгән кешеләргә киләчәктә дә зур уңышлар телим. Бик матур чыгышлар, жюри бик авыр эшләде. Нәрсә әйтәсе килә, исәнлек, саулык киләчәктә дә сыратмаска. Без татар кызлары дип, кая гына илнең пишмагына барсак та, үзебезнең татарлыгыбызны күрсәтергә тиеш. Һәм инде сезгә әлеге номинацияләрне укырга кирәк булачак, игълан итәргә барысына да. Иң зирәк кыз Шакирҗанова Гөлназ. Алкышлар! Гөлназ Шакирҗанова. Афәрин Гөлназ, афәрин. Иң зирәк кыз номинациясе. Нинди Истәлекле фотография. Фердинанд абый, тагын бер номинация, рәхим итегез. Шулай ук сездән микрофонга. Иң өлгер кыз Билалова Инҗе. Афәрин, алкышлар! Билалова Инҗе, иң өлгер кыз. Жәлләмибез алкышларны.
истәлекле фотография, рәхмәт бик зур. Ләйсән Хәмәтова, рәхим итегез. Эмиль Талипов, сезгә. Нәрсе дип әйтәм, кыска гына әйтеп әйтәм, кызлар, сез барыгыз да бик матурлар. Сез барыгыз да җиңүчеләр. Һәм инде Иң мөлаем кыз номинациясында җиңгән Сайфуллина Руфия. Руфия Сайфуллина. Алкышлар, иң мөлаем кызыбыз. Нинди шибәр гүзәл кызлар җыелган бүген. Истәлекле фотография. Дуслар, фотография вакытында безнең алкышлар була гадәттә. Дәвам итәбез. Тагын бер номинация, Эмиль абый. Иң ихлас кыз номинациясында җиңгән Галимова Әдилә Илдар кызы. Алкышлыйбыз. Иң ихлас. Дуслар, карагыз аның елмаюына, нинди ихлас. Шын ихлас елмаю. Фотларга төшерәбез. Алкышлыйбыз. Һәм инде дәвам итәбез. Эмиль Мансурович. Иң илһамлы кыз. Иң илһамлы кыз номинациясында җиңүче Габдрахманова Регина. Воу! Алкышлар. Тәбрик итәм сезне. Рәхмәт бик зур. Тагын бер номинация. Иң оста биюче кыз номинациясында җиңүче Шафигуллина Айсылу. Алкышлар, Айсылу, иң биюче кызыбыз. Рәхмәт бик зур сезгә, рәхмәт бик зур. Инсаф Абдулла, Алкышлыйк рәхмәт әле. итегез. Жюри әгъзаларына. Инсаф абый әйдәгез. Сезгә киләсе номинацияны тапшырырга кирәк булачак. Иң иҗади кыз номинациясында Кадырова Резидә Фаил кызы. Алкышлар, алкышлар, лаеш. Иң иҗади кыз Кадырова Резидә. Истәлекле фото. Тагын бер номинациябыз. Иң инсафлы кыз Хөсәйнова Рания Рәис кызы. Рания, алкышлар. Бу номинацияны Инсаф абый нәкъ сез бирергә тиеш идегез. Иң инсафлы кыз. Фото. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт бик зур. Диләрә Гыйлметдинова. Иң акыллы кыз номинациясында җиңгән Әюпова Азилә Илшат кызы. Афәрин. Иң акыллы кызыбыз. Һәм инде тагын бер номинация. Иң тырыш кыз Хәсәнова Эльвира Илшат кызы. Иң тырыш кызыбыз. Юк, мондай алкыштарга бармый, катырак. Алга таба барабыз. Рәхим итегез. Иң уңган кыз номинациясында җиңгән кыз Әхмәтова Алия. Афәрин, афәрин. Гомумән бүген безнең җиңелгән кызларыбыз юк. Барчасы да җиңүчеләр. Юк, шуны әйтергә кирәк, номинация һәр кызда булачак, ләкин Татар кызы 2019 бары тик берсендә генә. Халык мәхәббәтен яулаган кыз номинациясында Галия Акберова Резидә.
Шуны да әйтеп китәргә кирәк, һәрбер кыз безнең Алмаз холдинг şirkәтеннән көмеш беләзекләр, Күкмара металл савыт-сабалар җитештерү заводының бүләкләре белән WorldSkill стандартлары нигезендә һөнәри осталык буенча узган дөнья чемпионаты формалары, Bulgari şirkәтеннән милли үрнәкләр белән чын күннән ясалган заманча букчалар, шулай ук заманча косметичкалар һәм Резидә Одор şirkәтеннән профессиональ косметикалар белән бүләкләнә. Алкышлар! Безнең тагын бер сүз калды һәм ул бөтен дөнья татар хатын-кызлары оешмалары җитәкчесе, региональ Ак Калфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы рәисе Идрисова Кадрия сезгә тапшыралар. Рәхим итегез. Быелгы татар кызының үзенчәлеге безнең яңа премия булдырылды. Ул Казан гүзәле. Һәм Казан гүзәле премиясына безнең Әхмәтова Алия Марсель кызы лаек була. Һәм шуны да әйтеп китәргә кирәк, безнең таҗны тапшыручы гүзәл кызыбыз, ул 2017 елның халыкара татар кызы бәйгесендә җиңүчебез. Гөлназ Гатина. Алкышлыйбыз, шундый мизгелебездә алкышларны жәлләмибез. Казан гүзәле. Шын күңелдән котлыйбыз һәм истәлекле фотография. Бик зур рәхмәт сезгә катнашуыгыз өчен. Димәк, дуслар, санаулы мизгелләр кала һәм инде татар кызы 2019 елда кем булыр микән? Хәзер беләчәкбез. Сәхнәгә татар кызы бәйгесенең дирекциясе президенты, Шиләбе татар конгрессы рәисе Лена Рафик кызы Колесникова һәм бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары, татар кызы бәйгесе дирекциясенең башкарма директоры Шакиров Данис Фәнис улын чакырабыз. Шулай ук алкыштап каршы алабыз. Рәхим итегез. Рәхим итегез. Хәерле кич, кадерле дуслар, кунаклар. Хәерле кич, гүзәл кызларыбыз. Сезгә халыкара татар кызы бәйгесе дирекциясе исеменнән кайнар сәлам тапшырам. Бүген бездә чыннан да зур бәйрәм, матурлык һәм яшьлек бәйрәме. Мин кызларыбызга карап шатланам. Нинди алар уңган, сәләтле, тыйнак та, акыллы да. Шундый саф татар кызларын үстергән әти-әниләргә мин зур рәхмәтемне белдерәм. Кызларыбызга сүзләрем шул, кызлар. Кайда гына булсагыз да, бер кайчан онытмагыз татар кызларын матур сыйфатларын. Алар сезне үстерер дә, күтәрер дә, тормышыгызга ям бирер. Шуны да онытмагыз. Милләтебезнең киләчәге сезнең кулда. Мин барыгызга да уңышлар телим, якты юллар. Бик зур рәхмәт теләкләрегез өчен. Хәзер сүз татар кызы бәйгесе дирекциясенең башкарма директоры Шакиров Данис Фәнис улына бирелә. Хәерле кич, хөрмәтле милләттәшләр, тамашачыларыбыз, гүзәл затларыбыз. Иң беренче чиратта сезне барыгызны да Татарстан Республикасы хөкүмәте, бөтен дөнья татар конгрессы исеменнән матурлык, сәләтлелек һәм милли традицияләр бәйрәме белән котларга рөхсәт итегез. Бәйрәм белән. Чынлыкта да бөтен дөнья татар
конгрессы алып барган Татар кызы халыкара бәйгесе проекты бүгенге көндә тулы бер хәрәкәткә авырылды. Ул инде тулы бер шаукым. Менә бүген залда тамашачылар ролында бүген инде алар 21 төбәктән һәм 5 чит илдән 29 катнашучы ярым финалда инде Удмуртиядә 27 сентябрь көнне Ижевскида уза торган халыкара бәйгедә катнашачак. Шуңа күрә тамашачылар, әйдәгез әле башта шул кызларыбызны да сәламлик. Аларның залда ут бирегез. Торып басыгыз кызлар. Менә бу кызларыбыз безнең. Алар инде безнең һәрберсе бөтен дөнья татар конгрессы канаты астында эшләп килүче татар оешмалары тарафыннан оештырылып, һәрберсендә шушы ярым финалга һәм халыкара бәйгегә җибәрелгән. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәм инде әлбәттә шушы рәтләрне безнең Татарстаннан узачак кызларыбыз да өстәячәк. Әлбәттә ул Казан гүзәле быелгы яңалык буларак без үзенчәлеге буларак керттек һәм инде гран-прига ия булышы. Ләкин аңа кадәр шушы татар кызының үткәрүнең идея авторы һәм гомумән үзенең бөтен күңеле белән, җаны, тәне белән без юкка шушы бәйгегә кирип киткән һәм дирекцияның президенты Лена Рафик кызы Колесникова зур рәхмәтләрне белдерә телим, чөнки 11 елда нәкъ Лена Рафиковна Чиләбе өлкәсендә зурдан кубып татар кызы бәйгесен башлап җибәргән иде һәм бүгенге көндә ул халыкара масштабка әйләнде. Менә бу чәчәк бәйләмнәрен Лена Рафиковна кабул итеп алыгыз. Рәхмәт бик зур сезгә. Һәм инде әлбәттә без менә 16 елдан бирле Татарстанда уздырабыз. Инде менә ничә ел рәттән Каблатка исемендәге Татар дәүләт филармония залында уздырабыз һәм гран-при. Гран-прига Лена Рафиковның да, Данис Ванисовичның да билгеләүенә катнаш бер ниде дә юк. Менә жюри әгъзалары барысы да исемле дәрәҗәле кешеләр, сәнгать әһелләре. Безгә конверттагы исемне укырга кала. Иң дулкынландыргыч мизгелләр килеп җитте. Аңлыйсыздыр нинди мизгел икәнен. Татар кызы 2019 исеменә кем лаеклы? Кем ул? Әйдәгез хәзер беләчәкбез. Тынлык. Һәрбер 3 көнлек остаханәләр, критерийлар, алар барысы да алда билгеләнде. Барысы да жюри әгъзалары тарафыннан, жюри рәисе тарафыннан расланды. Гран-при халыкара татар кызы 2019 бәйгесенең республика күләм бәйгесендә җиңүче итеп Яршаллы кызы Аюпова Азилә Илшат кызы билгеләнә. Алкышлыйбыз татар кызы 2019. Аюпова Азилә Яршаллы. Яршаллы шәһәреннән гүзәл кызыбыз. Һәм инде тажны 2018 елның татар кызы бәйгесенең җиңүчесе Габдрахманова Гүзәл тапшыра. Алкышларны жәлләмибез безнең җиңүче кызыбызга. Татар кызы 2019 исеменә лаеклы Яршаллы шәһәреннән катнашучыбыз Аюпова Азилә. Кызлар, куаты алкышлар сездән. Без инде аны шын күңелдән котлыйбыз һәм инде монда көндәшләр түгел, алар минемчә бу көннәр арасында чын-чынлап дусларга әверелгәндер. Һәм быелгы үзенчәлек гран-при Татарстан Республикасын ярым финалда һәм халыкара бәйгесендә тәкъдим итү белән бер рәттән һәм безнең партнерларыбыз һәм спонсорлары бүләгеләре белән бер рәттән 50 меңлек сертификат белән бүләкләнә. Ягез әле җанатарлар, үзегезне күрсәтегез әле. Кызлар, рәхим итегез. Истәлекле фотография җиңүче белән, таж белән. Истәлекле фото.